Нурлат шәһәрендә спорт паркын реконструкцияләү тәмамланып килә. Тиздән биредә актив ял итү өчен яңа мөмкинлекләрне сынап карарга мөмкин булачак. Бу бер үк вакытта памп-тректа батутлы зонада кече архитектура формалары булган ял итү урынында. Төзекләндерелеп беткәч парк нинди булачак? Нурлаттагы коллегаларыбыз әзерләгән репортажда. Кечкенә Нурлатларның спорт паркында яраткан зонасы бар инде. Җирдән аерылып өскә очарга теләүчеләр шул кадәр күп, батутларга хәтта чират та барлыкка килә. Без әти-әниләрдә, балалар да шатланып туя алмыйбыз. Парктан ерак тормыйбыз, балалар белән байтак вакытны шунда үткәрәбез. Яңа үзгәрешләргә бик сөенәбез. Проект буенча батутлар алтау, әлегә паркны реконструкцияләү дәвам итә, ә киләчәктә яңа уен зоналары барлыкка киләчәк. Мәсәлән, 300 квадрат метрлы памп-трек. Паркта шулай ук ял итү урыннары, агачлар күләгәсендә күперле зоналар күп булыр дип вәгъдә итәләр. Вторая очередь парка спортивный. Спорт паркын төзекләндерүнең икенче этабында күп эшләр эшләнде. Ял итү, җәяү йөрү урыннары булдырылды. 300 метр озынлыкта агач идәннәр җәелде. Шулай ук 600 метр озынлыгында бетон юл ясадык. Эскәмәйләр куйдык, таганнар урнаштырдык. Паркны язын-көзен су басмаячак. Су канализация люкларына агып төшә. Паркны реконструкцияләүгә берничә подрядчы оешма җәлеп ителгән. Шуларның берсе үзәк аркаларда эшләрне тәмамлап килә. Бу декоратив элемент кына түгел, биредә якты таганнар булачак. Алар кичке вакытта да эшләячәк. Хәзер биредә тагын 30 ут баганасын урнаштыралар. Су белән тәэмин итү һәм канализация системасы ясала. Как видите, туалеты, да, и НТО, то есть объекты не стационарной торговли. Барлык эшне алдан билгеләнгән проект концепциясе буенча үтәдек. График буенча башта төрле үткәргечләрне суздык. Ял итү, сәүдә объектлары урыннарын җиһазладык. Спорт паркын реконструкцияләүнең беренче чиратын 2 ел элек төгәлләделәр. Октябрь уртасына төзүчеләр икенче чиратны да тәмамларга ниятли. Ойзилә Батырханова, Гөлназ Хәсәншина, Олмаз Әхмәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Нурлат шәһәре.